Hayırlı gün barыгызга да. Казан шәһәр филармониясе җырчылары белән очрашуыбызны башлыйбыз. Без аны фатирник дип атадык. Заманча әйтеп, һәм мин сезгә үзебезнең кунакларыбызны игълан итәм. Татарстанның халык артистлары Харисов Равил Шакирҗан улы, Закиров Рөстәм Браев улы, Шәрәфиева Резида Дамир кызы һәм Татарстанның атказанган артисты Асаев Рөстәм Мәҗит улы. Безнең очрашуыбыз шундыйрак тәртиптә булыр. Без башта сөйләшәбез татар җырчыларының иҗтимагый тормышта тоткан урыны турында якынча ярты сәгать һәм алар безгә җырларын бүләк итәр. Башта мин хөрмәтле җырчыларыбызның үз фикерләрен бу мәсьәләгә әйтеп китүләрен сорар идем. Аннан соң сезнең сорауларыгызга җавап бирерләр. Менә сез ничек уйлыйсыз? Менә иҗтимагый тормышта татар җырчылар эстрада катнашырга тиешме? Ни дәрәҗәдә катнашырга тиеш дип сез уйлыйсыз? Безнең бит инде җәмгыятебездә шулай ук менә тел мәсьәләсендә дә бик катлаулы вазгыять. Халык белән турыдан-туры эшләүче вәкилләр буларак сез ничек уйлыйсыз? Сез ни дәрәҗәдә җырчылар ни дәрәҗәдә катнашырга тиеш һәм аларның катнашырга мөмкинлеге бармы? Кайсыгыз беренче иң кыюы? Рөстәм абый, әйдәгез сездән башлыйк. Инде бу иҗтимагый тормышта татар җырчылары катнашырга тиеш дип саныйм мин үзем. Тоташкан, микрофон тоташкан. Biz инде ничек катнашырга тиеш? Без үзебезнең менә минем тавышта теге халыкчан җырчы буларак үзебезнең халкыбыз җырларын күбрәк пропагандаларга тиеш дип саныйм инде. Һәм үзебезнең гаиләдә һәм гомумән мин үзем татар кешеләре белән аралашканда гел үзем татарча гына сөйләшәм һәм күбесен убеждать итәм, что минем белән аралашырга кирәк икән только татарча дип, фақат татарча дип кенә аралашырга. Инде иҗтимагый тормышка килгәндә без инде мин үзем аңлаган тиңентен сәясәттә үземнең фикерләремне белдерергә тырышам. Инде кызганычка каршы кайбер глобальрак теге темаларны аңлап бетермәгәнгә күрә анда катнашмау дөресрәктер дип саныйм. Булай татар телен пропагандада инде без үзебезнең бергә менә шу Казан шәһәр филармониясе белән эшләгәндә татар конгрессы белән дә күп кенә чит төбәкләрдә чыгыш ясарга туры килде һәм шуңа күрә инде чит төбәкләрдәге вазгыятны якынчарак элек бергә йөргәндә белә торган идем. Инде бу соңгы 5-6 елда күп кенә регионнарга чыккан юк. Инде үзем җырчы буларак шушы татар телен дә сөйләшүне һәм инде татар телен үстерүне өстендә эшләргә тиеш дип саныйм артистларны. Рәхмәт, Резида ханым, сез дә үз фикерләрегезне җиткерсәгез иде. Миңа калса, без бит инде халыкка хезмәт итәбез. Шуңа күрә телебезне саклауда дип әйтим инде, без үзебезнең зур өлешебезне кертәбез. Халкыбыз, тамашачыларны, халыкны тәрбиялибез үзебезнең җырларыбыз белән, көйләребез белән. Инде иҗтимагыйга мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, без бу эштә без катнашырга тиеш. Чөнки без халык белән турыдан-туры хезмәт итәбез. Шуңа күрә мин ныклап безнең артистлар, җырчылар бу эштә катнашырга тиеш дип уйлыйм. Катнашырга тиеш. Беренчедән хәерле көннәр, хөрмәтле безнең журналистларыбыз, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле тамашачылар, безне караган. Шуннан да җырчыларга килгәндә инде без җырчылар да бу тормышта соңгы урынны алып тормыйбыз. Шуннан да йөзлек кашык кебек сәхнәдән меңнәгән кешеләр, ул инде телевидение аша булса, радио аша булса, аны шуты юктыр, миллионлаган кешеләр бәлки тыңлыйдыр. Чит илләрдә үзебезнең милләттәшләребез бөтен кайда бар. Шуңа күрә безнең бүгенге көнгә тормышның без теге битараф булып кына, теге безгә кагылмый, безнең эшебез җырлау гына дигән сүз ул бик тә дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә бу очракта инде әлбәттә үзебезнең акыллы, теге ничек дип әйтим, бүген инде бүгенге көндә бик акыллы булу да ул бик начар әйбер. Андый бик яратып бетмиләр, әмма ләкин үзеңнән яхшылык, ниндидер яхшылыкка өндәү әйбере булырга тиеш һәм ул шулай ук тәрбия булып сәхнәдән акыллы сүзләр сөйләү ул барыбер начар әйбер түгел. Әмма ләкин сәясәткә килгәндә инде шуннан да анда бигрәк тә эстрадага килгәндә бүгенге көндә эстрадада бик күп җырчылар һәм дә
кай вакыт хаос булып китә, кем җырлый, кем бии, анда белгән юк. Менә шул өлкәдә шуннан да безгә тәртип кертергә ниндидер бер шундый орган дип әйтегендер үч әйткәндә, булырга тиеш һәм ул шулай ук безне тикшереп, кайсы гына өлкәдә алсаң да аның хуҗасы бар, аның тәртибе бар, правил дип әйтәләр. Шуңа күрә менә шундый бер акыллы бер җырчыга да теге конкурент булганда кеше түгел, әмма ләкин җырчыны эчтән аңлый торган, яклый торган бер шундый кеше булырга тиеш дип уйлыйм. Ул дәүләт җирен эштә депутатлар арасында да булырга тиеш. Шуңа күрә менә бу өлкәдә безгә җырчыларга килгәндә менә шундый эш булса яхшы булыр иде дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Рәхмәт. Раул Шакирҗанович, сезнең әйтер фикерегез юкмы бу өлкәдә? Шулаймы? Җыр Мен нәрсә әйтмәкче булам, бөтен фикерне әйтеп бетерделәр монда уже. Миңа урын калмады, сүзләр калмады. Шуңа күрә мин үземне җырлыйсы килә. 4 ай җырламаган, миңа карагыз хәзер, менә җавабы беттем. Шуңа күрә җыр белән генә аларны 3 җырларында 2 җырма, мин берәр генә җыр. Ну, элекке җыр анда бик матур җыр, Жигули дигән җыр. Алла берсә мин аны җырлармын сезгә соңрак. яхшы. Без Ну, чашуга бик мине. Sizin белән чашырга ничек дип әйтим? Шат, я шат. рәхмәт, без җырларга соңрак күчербез. Хәзер сезнең сорауларыгызны тыңлыйк, безнең журналистларыбызны. Нинди сорауларыгыз бар безнең җырчыларыбызга? Микрофон. Әйдә. Нәрсәдә чагыла ул менә катнашырга тиеш, татарча сөйләшергә, нәрсәдә социаль сетьләрдә татарча сөйләшүме, концертлардан тыш тагын тагын нинди чыгышларда конкретно вот милләт өчен эшләү нәрсәдә чагыла? Мисаллап, беренче мисал. Менә милләт өчен дип без бит инде менә телебез безнең бит инде без татарча сөйләшәбез. Анда гаиләдә дә, якын тирәбездә татар телен без инде тагын да камилләштереп, ничек дип әйтим, онытмас өчен җырыбыз, мәсәлән, татарча җырлыйбыз, татарча сөйләшәбез, гомумән аралашабыз. Үзебездә генә түгел, Татарстанда гына түгел, Ирак, чит илләрдә дә татарлар белән очрашабыз, үзебезнең телебезне саклыйбыз дип әйтәм. Инде менә тел белән сөйләшү, очрашулар бит инде төрле менә шушы иҗтимагый дип әйтим инде, җәмәгать эшләре турында да сөйләшәбез бит инде, кем ничек яши, кемнең нинди проблемалары бар, аларны да сөйләшәбез. Менә шушы әйберләрне, менә очрашулар бар бит инде, бу әйберләр күтәрелә барысы да. Тел белән бергә, менә очрашулар белән. Менә нәрсә дип әйтим инде, тагын кем кушыла? Тагын ничекләр дип әйтим. Бу менә гомумирәк булды бит. Сезнең фикерләрегез гомумирәк. Менә сез ничек күрәсез? Менә Рөстәм әфәнде әйтте, ул ниндидер бер орган булырга тиеш ди. Менә Рөстәм әфәнде әйтте бит, менә Асаев турында Орган дип, орган булу кирәк инде улаймы? Ну Безнең органы бар инде, культура министрлыгы, алар белән тегән ничектер аның шул андагы эшләү тәртибен генә әзрәк үзгәртергә кирәк. Аның безнең инде без культура министрлыгына карабыз, шәһәр Министр ул җырчылар белән генә эшләми бит. Аның белән бөтен нәрсәдә именно менә җырчыларга менә җырчыларны яклап, җырчыларга дөрес юл бирү. Аларның бөтен нечкәлекләрен күреп, нечкәлекләрен күреп. Энем
яйсе сіңілім, сіз мына мындай жырыны бек жырламасқа тырышыңыз, мына мындайрақ әзірек, шундайрақта қазір бит юк әллән деген нәрсегені Менә, шундый бирлек Союз кирәк. композиторов, союз писателей, союз анда Әй. правых сил, левых сил дегенде, мында безнең җырчылар өчен дә менә шундый бер орган булырга тиеш. Безне яклый торган, аңлый торган. Һәм дә тәртип булырга тиеш. Тәртип кирәк, әй. Тәртип юк. Рөстәм, Ни өчен ул? Рөстәм. Ни өчен юк? Менә Шундый оешма юк, шуңа күрә. Көтүдә көтүче булмаса, көтүнең тәртибе буламы? Тарала да бетәйме? Шуның кебек инде ул. Барыбер булай, ул бөтен әйтә хутсавит дигән әйбер түгел инде. Анысы да кирәк. Әмма ләкин Алар бар иде. репертуар өстендә киемнәр, сәхнәдән үзеңне тотышлар барыбер ул. Так бөтенләй ограничить итәргә кирәкми ул кешенең һәркемнең үзенең теге иҗади ни булырга тиеш. Үсеше. Әмма дә ләкин кызыл белән акны аерырга кирәктер дип уйлыйм мин. Тәртип, Шундый бер тәртип. орган булырга тиеш. Әлбәттә. Дәүләт карамаганнан инде, аны үзебез генә айша алмый, ул булмаячак. Гомумән дәүләт ул җырчыларның менә шушы язылган җырларын пропагандалау буенча дөрес шушы радиода да, телевидение аша да дөрес пропагандаларга тиеш. Инде теге бүгенге көндә безнең менә ничә генә радио булмасын, алар инде теге кемнеңдер әйтик шушы әле җырларга теләүче җырчыларның анда шушы ротация өчен дип, нәрсә өчен дип теге радиолар аларның теге акчаларын гына көтеп ятырга тиеш түгел. Ниндидер күләмдә менә бүгенге әйтик безнең спорт чараларында әйтик командаларны хөкүмәт спонсор итә икән, шулык уенчыларга акча түли ала икән. Менә шуңа күрә инде 50-гә 50 булса да безнең радиолар шушы җырчыларның менә әйтик ул теге Татарстанга мәдхия җырлаган җырлармы, гимннармы, алар инде минем үземнең һәр вакытта да әйткән сүзем бар. Менә безнең инде бөек җырчыбыз Илһам абый Шакировның аны теге үлгән көне белән туган көне генә көнне искә алу түгел. Ул бүгенге көндә радио, телевизия шулык Тахир абыйлар, Тахир Якуповлар әйтик сәгать 11-дән иртәнге 5-кә кадәр генә аларның теге язмаларын бер генә тапкыр биреп алынырга тиеш түгел. Татарстан гимннары анда шушы Илһам абыйларның җырлары, Әлфия апаларның җырлары, Җавахир хәсәнәләрнең, Вафир апаларның алар ничектер шушы эфир вакытының 50% вакыты 50% менә шушы эфир күләмен алырга тиеш дип саныйм мин. Менә шуннан башлана инде татар теленә һәм инде элеккән җырчыларга хөрмәт. Бүгенге көндә теге шулык теге бүгенге әле генә язылган ничектер ул җырлар белән генә безнең халыкны безнең инде әйтик өлкән буын кешеләре бүгенге заманча җырларны тыңлый алмыйлар дип уйлыйм мин үзем. Роман Шакирҗанович, сез дә нәрсәдер әйтергә теләгән идегез, ахыры әле әйтеп бетерделәрме? Әле һаман җыр дишекләр авылда. Ешул, мин карап утырам. Нәрсәдер әйтәсегез килгән Нигә иде. кем чакырыр микән дип карап утырам мен бу яктан. Ярар, алай гына булса. Мин гаматлыгы Нинди кемнәрнең сораулары бар? творческий иде. Бармы сорауларыгыз? Әйе, тагын сез. Артистлар арасында менә төрле буыннар бәйләнеше бармы? Өлкән буын, бүгенге яшь буыннар белән сез аралашасызмы һәм бер-берегезне дөрес кабул итәсезме? Буыннар бәйләнеше. Менә буыннар бәйләмеш. Менә күренеш, менә Равил абый белән. Менә яшь артистлар алар ничек дип әйтим инде алар безнең белән аралашырга безгә алар кызыграк безгә белән аралашырга безнең белән. Безгә бик алай кызык түгел, әле алар опытлары юк. Шуңа юк, чыннан шулай. Димәк, өйрәтәсегез килми. Бернинди стимул юк, бернинди без әсәр ятәргә мөмкин. Без өйрәтә алабыз. Күп нәрсәгә. Шуннан да Равил абый гафу бүлдердем булай. Менә безгә сезнең белән бик кызык, әлбәттә, кызык кына түгел, олуг ихтирам, хөрмәт. Менә мин инде үземне хәзер яшьләр буынына түгел, урта буынга килеп җитеп киләбез инде. Менә бер 10-20 ел элек без үзебездән олырак артистларыбыз гримеркага килеп кирсәләр инде, олуг ихтирам, аларга урын бирүме, анда менә шундый зур теге ихтирам көчле иде. Бүгенгесе көндә яшьләр хәзер алар теге өстәрәк йөрегәч һавада йолдызлар тирәсендә. Олы буынга бик теге алар
тиз генә йөгереп керәләр дә, анда тегесе булса, һәм тиз генә йөгереп чыгып китәләр. Элекке заманда барыбер ничектер ул яктан кеше сабырлырак иде, әйме? Хөрмәт зур иде, керәләр анда. Безнең үзебезнең шәһәр филармониясендә бит инде 3 буын, җырчы менә Раул абай. Воспитание. Без урта буын анасы инде менә Рафаэль Якуповлар, Рөстәм Насыйбуллиннар, дагы менә Илгиз Зәйневләр, менә безнең үзебезнең 3 буын җырчы һәм анда безнең бернинди аерма юк. Инде мин шул Рөстәм Насыйбуллиннар менә консерватор Илгиз Зәйнев, шул Рафаэль Якуповлар, алар консерватория бетергән җырчылар, алар һәрбер җырны алар классикында җырлый, заманча җырларында җырлый. Анда безнең арада ниндидер бүлеш юк, һәрбер җырчының үз урынына бүленгән, үз җырын аңлап җырлый. Менә бездә сез әйткән сорауга шәһәр филармониясендә нәкъ ихтирам бар, хөрмәт бар. Киңрәк алсак инде без үзебез төрле җырчылар белән аралашырга туры килә. Бүгенге менә шушы соңгы 10 елда инде ул гомумән мин эстрадага гына килгәндә эстрада бик нык үзгәрде. Яхшы якка моны. Аның теге әгәрдә утлар, аппаратура мөмкинлекләре белән инде урамда теге чыгыш ясаулар белән җанасак, әйтик, техник яктан безнең эстрада күпкә үсте дип әйтергә мин. Менә техник яктан теге ут бизәлешләре белән инде җырчыларга теге вокал ягында нидән килгәндә инде күбрәк безнең бүгенге көндә мин үземне дә теге профессиональ җырчы дип санамыйм, чөнки музыка факультетын бетергән генә җырчы мин, инде теге вокал ягыннан килгәндә инде күбрәк менә 80% әйтергә мин теге үзешчән сәнгатьтән ничектер халык арасына кирип киткән, инде теге вокал мөмкинлекләренә килгәндә инде үземнең фикер шулай гына. Барыбер җырчыларга килгәндә җырчы, филармония, артист яисә театрда эшләргә тиеш дигән уй килә. Чөнки аның традициясе бар. Һәр филармониянең үзен менә ул яшь җырчылар килгән мәлне алар шундый ук бик тәтиниләр түгел. Аларның һәрберсе амбиция белән килә. Мин менә филармониягә эшкә килдем, мине алдылар, мин менә шундый яхшы җырчы дибеме? Аннарысы менә күреп, олы буын артистларыбызны ничек алар үзләрен тота, аралаша, менә ул тәрбия. Ул зур тәрбия, спектакль театрларда да эшләргә туры килде миңа, филармониядә да һәр артистлар, алар менә олы буын артистлары тәрбия бирә дип әйтәсем килә. Шуңа күрә ул театр, филармония, ул дәүләт җирендә эшләгән артистлар барыбер да ничек тә үзләренең традициясе белән һәм дә тәрбия белән ничектер бер-берсенә ихтирамлылык көчлерәк дип әйтәсем килә. Шулай. Ул үзенә эшләгән, теге ул үзе турында гына уйлый бит. Аның үзенең аны теге гаепләп әйтү түгел, әмма ләкин менә бу коллективта эшләү барыбер кешене ничектер бер калыпка салып, үзенең традициялары белән яшәтә, эшләтә, иҗат иттерә. Шулай. Шуңа да карамастан безнең менә әйтеп китим әле. Яшьләр арасында бик талантлы җырчыларыбыз, бик талантлы яшьләребез үсеп килә. Аллага шөкер, шунысы сөендерә. Шулай бит. Әлбәттә. Бик матур тавышлар бар, көчле тавышлар бар. Безнең менә хәзерге вакытта бик көчле егетләребез, кызларыбыз бар, Аллага шөкер. Ул инде барыбер элекке замандагы әлеге заман белән бер түгел. Вкуслар үзгәрә, традициялар үзгәрә, стиль, җырлар, аранжировкалар аларга килгәндә үзгәрә инде әлбәттә. Әмма ләкин менә фундамент булырга тиеш. Стержень дип әйтегән русча. Менә шушыны саклап, шул ук тел, шул ук үзебезнең халык җырлары искажать итмичә. Менә бая дополнять итеп әйтәсем килгән русча әйтәм инде мин әзрәк шулай мишәр малай булгач. Искажать итеп бер җырчы җырлап җибәрде икән, шушы теге дөрес җырлалмаган җырны төрле төбәкләрдә шулай дөрес икән, Казаннан бит шулай җырлар дип өйрәнәләр. Менә шулай китә искажение. Менә чын бар туган тел җырында шулай бузып җырлыйлар. Менә бер җирдә бузып җырлады монда, Казаннан бит шулай җырлыйлар. Димәк дөрес дип, менә шунардан да искажение китә. Татар теленә дә шулай кагыла. Әлбәттә шулай. Әлбәттә шуңа күрә артистларның сәясәткә нигә менә шушы тонкысы бар дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Менә сез әйтәсез бит орган булдырыр идек дип әйме? Кайсы җырчы, җитәкче, яисә әйтик депутат була алыр иде микән? Бәлки сез үзегезне менә мин җитәкче булам дип теге игълан итә аласыздыр. Бу сорау кемгә булды? Барыбызга. Резида Дамиров нәрсәдер әйтергә тели.
Мин инде хатын-кыз буларак, хатын-кызның эше былай да күп аның. Аның инде Миңа үзенең кушылам. дәүләте бар, үзенең гаиләсе дип әйтим, дәүләт инде ул бик зур. Анда инде үзеңнең гаиләң генә түгел, әниләрең, әтиләрең, якыннарың, туганнарың, дусларың бөтенсе бергә җыелган. Шуңа күрә депутат булу ул ир егетләребезгә хасрак булыр иде дип уйлыйм мин. Чөнки аларның эше әз генә әзрәк дип әйтмим инде. Әз инде, Бездән эшләр әзрәк инде. Хатын-кызныкыннан әзрәк. Әлбәттә шулай. Инде депутат булырга дип, әгәр дә менә син буласың дип әйтсәләр, нигә булмаска? Үзеңнең Татарстаның, үзеңнең телең, динең өчен нигә юк дип әйтергә? Ул бит инде һәрберебезнең бурычы, миңа калса. Әлбәттә шулай. Шулай дим әле. Анда инде бүген 60 ягына чыккач, мен депутат буласы килә дип кенә депутат булып булмый. Анда ниндидер баскычлар үтәргә кирәк. Сен ниндидер бер кичкенә баскычтан башлап, шушы халык белән аралашып, анда төрле нюанслар бар аның. Ул мин анда җайлы бугай мотор костюмнан гына утыра аладым. Шуңа күрә син инде депутат булу өчен бик күп нишкәлекләрне белергә тиеш. Анда шушы сәнгать өлкәсендә дә һәм башка өлкәләрдә минем үзем карашым шулай. Инде без бүгенге көндә әйтик, мин 28нче елымда инде шушы җыр сәнгатендә эшлим икән. Шушында ниндидер бер шушы нәтиҗә ясап, тагы нинди өлкәдә кайсы якта мин үземнең җырымны тагы тамашачыга җиткерәләм. Минем үземнең бүгенге көндә шәхсән депутат буласым килми. Юк, инде Ул мин депутат булу, ул җырчы дигән сүз түгел, ул орында җырчы булырга тиеш тә түгел. Анда Җырчыларны продюсер яклый менә торган җырчыларны- депутат та була ала. Җырчыларның эшен аңлый торган, Аңлый торган. эштән бөтен эштәлеге. Ул җырчы булса хәзер ул яисә ул җырлый алмый башлагач депутат булырга тиеш. Аннан соң инде ул моны көнләшеп җырчыларны каршы килергә мөҗтә, ярдәм урынына начар булырга мөмкин. Көнләшү дигән әйбер дә күп көчле бит инде, аны дөресен әйтергә кирәк. Шуңа күрә монда зависть дигән әйбер дә булырга тиеш, монда җырчы дигән депутат булырга тиеш түгел. Гомумән депутат турында сүз бармый. Бара инспекция, эстраданың инспекциясе дип әйтик. Менә бусы дөресрәк булыр. Ул инспекцияда кемнәр булырга тиеш? Менә совет булган ишеме? Ие. Ялгышмасам, Илхан Шакиров җитәкче булган. Ул ничек сайланган икән мәсәлән? Ул үзара ничек сайланган? Анысы сайлана инде ул, анысы сайлана. Ул инспекциядә җырчылар да булырга тиеш, дәрәҗәле. Менә шул Резия Дамировна кебекләр, Рөстәм Раифович кебекләр, ул буласым килмим дисә дә, аның күзеннән күрәм инде, депутат буласы килә күптән. Аны бүген сайлап та куярга можабыз, әйме? Шуңа күрә инде монысы шаяру, әмма ләкин менә шул инспекция кирәк. Бусы бик тә кирәк әйбер. Менә Иосиф Кобзон бит депутат иде, җырчы да. Ие, Нишләп? Йосиф. Юк. Аларның полет икенчерәк инде. Алар Дәрәҗәле җырчылар дигәндә сез кемне күздә тотасыз? Халык арасында дәрәҗәлеме? Мәсәлән, популярмы? Халык арасында бик популяр җырчылар бар, әмма аларның профессиональ дәрәҗәсе бераз аксарга мөмкин. Ачыклабрак сөйләсәгез иде, дәрәҗәле җырчылар дигәндә. Заллар тутыра торган җырчылар бар. Опять-таки профессиональ дәрәҗәсе кайчак шик уятырга мөмкин. Профессионал җырчылар турында сүз барамы? яхшы сорау бу. Ничек әйтсәң, кемне обижайтмасын икән, әйме? Юк, инде ул дәрәҗә өчен ала, заллар тутырган җырчының аның дәрәҗәсе бар. Мин һәр вакытта үзем уртак булган җырчы булдым. Инспекция җитәкчесе булырга уларны зал тутырса да Әйтәм бит, аның менә бик күп нишкәлекләрне белергә тиеш. Мин инде ул җырчы буларак кына түгел, аның бит шул ук әгәр дә бер нинди оешма оештырасың, аның юридик якларында бөтен якларын карарга кирәк. Шул ук ул менә безнең шул ук театр исеме белән йөргән җырчылар бар. Ул бит инде театр дигән сүз бик зур. Менә безнең җырчылар арасында әйтик, бүгенге көндә мотор итеп эшләүче бер Салават җыр театры гына по-моему бар. Бөтен юридик яктан аның әйберләре эшләнгән. Мин башка җырчыларны әйтәм, минем җыр театры дип йөрүче җырчылар булды. Әйтик, 5-6 кешедән группа ясап, ул шул ук җыр театры дигән нәрсә дә зур нәрсә. Инде ул менә 90нчы елларда безнең әйтик, Абдулла Тукай исемендәге филармония сеннән безнең эстрада бүлеге юкка чыкты да, шуннан соң инде безнең артистлар үзе һәрберсе эшмәкәр булып эшли башлады. Шуннан соң безнең инде бер 15
20 менә 30 еллап инде безнең шәхси эшли торган җырчыларыбыз күп иде. Аннан соң инде шул ук мин үзем 90-нчы еллар, 93-нчы елларда шушы конкурста лауреат булганнан соң шушы Татарстан радиосында язмаларны яздыра башладык. Менә инде анда инде уларны шушы сәнгать бүлеге, сәнгать анда теге худсовет дип әйтсәк инде, анда бик энәсенә җибенә кадәр тикшерәләр. Ә бүгенге көндә кызганычка каршы безнең ул бер яктан әйбәт, бер яктан җайлы. Бүгенге көндә инде теләгең булса, әгәр дә инде күбесе ул акчалы булу кирәктер инде. Акчаң булса, любой менә әйтик, әзрәк начар сыйфаттагы җырны да әйләндереп була. Менә ул теге ротация дигән нәрсәләр белән мин бик килешмим. Әйтик, менә шулык теге әле бүген генә сөйләштек, менә бер иптәш турында. Әйтик, бүгенге көндә шулык җырланган җырларны, менә элекеге композиторларның җырларын кемдер сатып алып, аннан соң шушы башка бер җырчы да җырлый алмаганына мин үзем бик битараф. Ул җырны халык җырларга тиеш инде. Әйтик, менә ниндидер бер әйтик безнең менә татар халкының ничә миллион сүзе булса, берәү шушы татар халкының бөтен сүзен сатып алдым, сез сөйләшергә тиеш түгел дигән шикелле килеп чыга бит инде. Алай булырга тиеш түгел. Ишек алай булай инде. Әйтик, мин бу җырны сатып алдым. Ул бит инде берәү дә әйтик, сез дә мин дә теге сүзне уйлап чыгарган кешеләр түгелбез. Аны сүзне кулланасың. Әйтик, ничә безнең бүген ничә җыр бар икән, ничә сәнгать әсәре. Шул ук сүзләрне яратам, анда шул күп кенә сүзләрне кулланырга туры килә. Ул менә авторский право дигән әйберләрдә ул җыр һәрбер җырчыдан шул самодисме, шул профессиональ җырчымы ул башкарылырга тиеш һәм шушы менә шу юридик яктан менә шушы җырны башкарган өчен шул авторларга ул тапшырылырга тиеш. Әйтик, бүгенге көндә әйтик, минем җырым 15 мең, минем шигырем 25 мең дигән сүз булырга тиеш түгел. Минем уйлавымча, ул җырчы бик күп җырчылар тарафыннан башкарылырга тиеш һәм шуны башкарган өчен шуны контролировать итеп, шушы авторларга, шагыйренә, композиторына ул бүленеп бирергә тиеш шуның проценты. Менә мин ул яктан инде ул якка килгәндә менә үземнең караш шулай. Инде 15 меңгә, 25 меңгә мин җырны сатып алдым. Аннан соң мин бу җырны инде теге әйтик 30 еллар элек җырны кемдер сатып алып, моны берәү дә җырларга тиеш түгел дип теге аскы сандыкка тыгып куярга тиеш түгел. Ә безнең халык бит тыңлыйсы килә ул җырны. Ә бу кеше җырлатмый аны, бер кеше тыңлый алмый. Эфир ашада. Белмим, сезнең менә журналистларның мин игезрәк төрле әйтәм дә, сезнең караш ничектер моңа? Сезнең ничек Без сорау бирергә. бармы сорауларыгыз? Улар гына безгә сорау. Юк. Юк, Без инде без бит сөйләшеп утырабыз. турда утыргач хәзер хуҗа Юк, була. без сөйләшеп утырабыз бит монда. Сез дә бир аласыз сораулар. Ул бит инде журналистлар аны башка җирдә үзләре үк шулай сорау бирергә тиеш. Менә мин үземнең карашым, мин яки дәрес карашта түгелдер. Мин Килешәм әлбәттә. үземчә теге гади аңлаешлы әйтеп аңлаттым бугай соравында. Менә ул җырларны сатып алучылар әйтә бит инде һәр нәрсәне без теге ансаның элекеге заманы иде. Менә хәзер һәр нәрсәнең хуҗасы булырга тиеш дип әйтәләр бит. Менә җырның да хуҗасы булырга тиеш. Мин сатып алдым, мин акчамны түктем аңа һәм мин бу минеке. Юк, безнең бит халыкка хезмәт үтә дигән нәрсә бар. Ул бит менә шул җырны әйтик, элекеге классик җырларны даже сатып алып, уже бер кешегә дә җырлатмауга теләүчеләр бар даже. Ансы белән менә мин килешәм. Гомумән ул үземнең карашмыйча ул җырны аны халык җырларга тиеш. Гомумән бөтен кеше җырларга тиеш. Менә сезнең җырыгызны кемдер сезнең эшкәртүдә нәкъ сезнең шикелле җырласа, сезнең ничек кабул итәсез шуны? Әгәр дә менә безнең теге Флора апа Сөләймановның әниемә җыры бар бит әле. Шуның туган көнендә безнең теге бер яшь җырчы мин җырлыйм дип, менә анда инде Флора апа катнашкан концертта аны башка кеше җырларга тиеш түгел. Инде Флора апа булмаган җирдә ул аны рәхәтләнеп җырласын гына. Минем җырны да нәкъ шулай җырласын. Ул җырланырга тиеш бөтен җирдә дә. Сезнең ачуыгыз килмәй. Килми. Үпкәләмисез. Үпкәләмисез. Җырымны урладылар. Юк. Илһам абилар үпкәләмидер бит. Менә гитмә сандугачларын бөтен кеше җырлый. Без аны җырлый торыйк.
Bütün kişi jırlıydı radyodan da ol indi şundan şalbardan şol devam ettirerge tiyиш. Ana indi aytek İlham abi gana netken ol jırlantıla. Mana bugünkü günde biz näsege bizning şol radio televideniya yaşa bizning aytek şol xalq jırlары es propagandalana eken. Bizning indi köp jırlarını biz bilmeybiz. Bugünkü günde indi şol bugünkü zaman jırlарын gana bilirge to'g'ri kela kızganışka karşı. Endi mende sözüңni bilem Rüstem. Mene bu siz aytasiz biz sizning jırlarыгызны da kişi jırlasa aşıгыз келмейме дейсиz. Mene koşagында сұрыйлар шулай bizning tomoshachilar. Şuшы jırыңны jırlar idim. Fonogrammasını berelmezsiz miken dip. Men niшлеп bermeske deyim. Min şulay hazır bitinde elektronlu variant bilen gina joyla. Şulay jiberip jırlasın ul bitinde irine jırlayma anda, koyadır tuğan gününde irinin jırlayma, xotınına jırlayma. Şunday ulana indi biktilese bulay da fonogrammasını topala. Şuna göre bana min üzüm şahsen şulay bergelegenim var jırlarımna. Bunda bir profesyonel sanat sahnede yankıratı turunda söz var ajar. Ama kalsa no indi kollegagız kimdir boşkara? Meselen bir neçe mene tanış jırçılar dip aytayım, kollegalarыбызның da menim meselen bir neçe jırımны jırlaganları var. Çünkü ul jır indi köpten jırlangan menim taraftan. Hem ul indi men аны belki eğlenip qaytып jırlamam da. Şuna göre men yok jırlagыз dip aytып, no alар indi ruxsat sıraylar. Bu jırыңны jırlar edik dip. Men riza bolam şulay. Indi bir de aşımda kelmey. Jırlanırga tiyiş. Mıda Zıhrapa Şarifuliyan'ın bir köp jırlarını yaşlar jırlar Zıhrapa'nın bir narsa aytkani yok. Anlaşıldı. Sorular var. Ondan soň Ramis şoluk aranjировка kelgende mena Rizda aytdı. O bitinde aranjировка hazırki bugünkü günde tege muzikantlar bayançılar az bizden. O bitinde aranjировка şol prosta yaxşı bayançıga jırlagan şekelegene. Endi ul tege gadi halkının da yaxşı aranjировкага jırlaysa kele. Yaxşı aranjировкага jırlap ekençe. Şoňa göre biz аны жерine jetkirip ýasarga tyrşabyk. Ol tege aranjировканы berge tileme uşe jırçylarga bitene özüm aptyrym. Men har wagtda sırýlar eken sagaty minuty bilen jiberesiz аны sekunda bilen daşy. Jırlasınlar gana. Şulay. Халыкка хезмәт итүнең бер türü инде бу. Iyi. Bu soru birinci şiratda Rüstem'ge, Asayev'ga. Mine bizim bitne halk sanın alu kütüle. Kilesi yılga bulan bu bilgimi tem kilesiler koştu. Bu ülkede siz nerse yapısı işleyecek mi? Birinci şiratda bu soru Rüstem'ge. Nerse işlerge jığınasız halk sanın alu meselelerinden indidir bir iş Arttırуу boýunça mı siz? Indi sorawyňyzy anlap ötelmeýin. Halk sanın arttırуу Halk sanın alu bulaşa. Ola şu men bek ümitsiz görünen baga sana qarasy. Arttırуу boýunça Propaganda meselesi. Propaganda. İyi. Başkası da işte. Biz Rizda bilen ikimiz ümitsiz bizde. Bu ülkede biz bek yaratıp işleybiz, hem de koldan kelgenini işleybiz. Birinçiden indi bu halkыбызны jır boýunçadyr bit indi, elbette, değil mi? Mana Siz Başkırstan'dan bulduğunuzda. Başkırstan'dan bolsam da men tatar dep yazılgan, men tatar ýigiti. Şoňa görä men indi muny bir niçikde özgerte almaýym. Ol indi Başkırstanda ýaşaganda başkırt bulmagymy, tatar bolup kalgamy. Şoňa görä Tatarstanda indi meni başkırt ýasamaslar dep bolýym. Bu şu söz mi indi? Sizin direğinde de indi. Tirelik. Her kim özü hojaýyndy. Ol ýazyw bilen gine biter, ol iş barmy? Onda niçikine bolsa da özüňiň işki tutuşyň, turmuşyň, işki hem tышkı siýasatda kim sen halyk arasında sen kim nindi derejedesin? Mana şu kişi boluw birinçiden. Ol indi milletke kelgende ol milletler türlü hem de şunun bilen biz boy Россия ilinde. Şulay bit. Türlü halyk men özümni tatar, men bütün halykny terpetnime diyen söz yok. Eğer de türlü milletlerini sen jowaşmy, marymy, başkırtmy, özbekmi, olaryny hürmet etesin eken, sen şın tatar ýigiti. Çünki sen özüňiň milletiňni ihtiram etesin, hürmet etesin diyen söz. Şuna göre endi özüň tigi mында men tatarça söýleşem, ýa-ise men tatar malaý diýip anda maşynaga tatar indi ýazyp gana olaýgyna bir tatar bolup bulmaý. Ana terbiye, balalaryňa terbiye birinçiden ide tatarça söýleşerge gerek, tatarça alyp barga gerek.
Шулай, рус телендә онытырга тиеш түгел алар. Бөтенләй мин татар дип кенә йөрүдә дөрес түгел. Әмма ләкин без үзебезнең гореф-гадәтләрне онытмыйча, халык җырларыбызны, ризыкларыбызны, килгәндә кунакларны татар ризыгы белән сыйлап, теге ролы да тегесе булса түгел, япон ниләре әйме. Үзебезнең габайдәян да эшпишмаклар белән тәэмин иттереп. Менә шунардан тәрбия һәм дә инде нәрсә дип әйтергә тагын дополнение юктыр инде. Менә мин үземчә шулай тоям инде. Теге сорауыгызны без карарбыз. Арттыру буенча. Кемдер киметсә без арттырырбыз, әйме? Рауил абый телсез калды әле шуты. Юк, мин тыңлап утырам. Только бию турында уйлый инде. Кемдә дә битергән. Ама бит килә кызлар. Ана түгел. Җәмәгать, менә журналистлар нәрсәне белмиләр. Менә беренче без бит каян эшләмәдек. Ни буенча бөтен төбәкләрдә. Россия буенча Норильскида мен беренче булдым татарлардан, татар җырчылардан. Норильскида. Аннан соң беренче состав Червон рута ансамбле. Без бит Ратару белән дә. Ратару белән мин эшләдем 3 ел ярым. И беренче состав безнең Казан егетләре, Казан ансамбле. Татарлары. Рәсә аны белмисез. Менә чыкканда Украинада әйтәләр иде Иван Франковскийда украинская народная песня «Вивцы мои» спевая Орион Рахматуллин. Бетенсе Киевта кләләри татар фамилияләр бетенсе. Беренче состав Червоный рутаның Ратару белән 3 ел ярым эшләдем белән эшләдек дуэтлар җырладык бергә инде. Анда мин сразу украинча җырлый башладым. Килеп татар җигете украинча җырлый башладым. Хәтта мин төрле телдә җырлыйм. Украинча, Италия телендә, Франция телендә, Болгария телендә, Германия, немецлар, анда Португалия телләрендә, Испания телләрендә мин җырлыйм ул телләрдә. Мин пластинкада бар шундый, мин бит кеше күрсәтмим. Дуслар өчен дә чыгардым яңа. Пою друзьям с любовью дигән шундый. Менә ул Сезне, конечно, отвлекать мин теге ул темадан сезне бик кайтлап бик нормаль тема парады. Мин әйтә просто Сәймәкче мин рус мәктәбен бетердем. Шуңа күрә миңа читтәнрәк яшәгән. Әле бик Мәскәүдә эшләгәндә бөтенләй тканы без татар телен. Мәскәүдә эшләгәндә 15 ел эшләдем мин Мәскәүдә. Анатолий Крылов оркестрында ниләр белән Лариса Долина белән Рөстәм бабай Яхин, алар Алмаз Акилович Марасипов мин күреп алдылар да, Равил үзләре татар халкына эшләре кирәк. Фәнтегә кайтыгыз Казанга. Казан фәлән дигән дип шулай мине монда ничектер мен кайттым. Кайттым Казанга, әни белән әти минем Асия Харисова һәм Шакир Харисов Камал театрында, Гаскар Камал театрында артистлар 40 ел эшләделәр. Мәрхүмнәр инде хәзер. Шуңа күрә без бөтен күп җирдә эшләдек татарлар. Менә Казахстанда, әйтәм, Норильскларда кая гына булмадык. Мин Питерда, Петербургта сольный концертлар, аншлаговый концертлар булды. Казанда мин концерт бирмәдем. Сольный концерт әлемдә. Минем юк, анда яшәмәй кир кайтарман, бөтен килер баян белән, бөтенсе бар минем. Миңа читендә сөйләшкәндә җөмләләрен тизәргә бик ни түгел. Роша митизәгә әйтәрим бөтен дөресрәк. Шулай да сез мин гафу итәрсез инде, конечно, ул яктан. Карагыз, мин үзем теге төшермим, просто концертлар эшләгәндә татар телендә җырлыйм, бөтен җырлар бар бөтенсе. Рөстәм абый менә онда Алмаз Акилович Марасипов белән алар белән пластинкаларга төшереп, пластинка яздырдык. Шактый күп эшләдек. Алар белән кайттым менә Казанга инде менә шуннан бирле инде анасын бәйрәм ансамбле, Мәскәүдәге бәйрәм ансамбле Хания Фәрхи белән без бергә эшләдек. Хания ул безнең Питрәчтә җиргәндә, Питрәч районында бер ай җирдек без Питрәч районында. Без аңа менә җыр бирдек инде, кайда син Питрәч дигән җырны. Кайда син Питрәч дигән җырны. Ә миндә җыр Жигули. Ул вакытта менә килеп чыкты шул бүген җырларым менә алды берсе. Шуңа күрә Хания белән ул вакытта безнең ведучилар да юк Мәскәүдә. Бәрхәт Гараев бар иде. Ведучилар конференция юк иде татарча, бөтен сөйләшмидер. Шуңа күрә без Хания белән скетчлар уйнадык. Хания белән теге минем әле записьләр да бар иде. Иде ята Хания белән
ул килеп чыгады теге әби булып, не булып теге кәүшләр киеп, ниләр белән киеп, мен чыгадым интеллигент теге голова письма пиши против дип әллә теге кызык нәрсә шунда чыгадыр. Шуңа күрә әйтәм, татар теле әмма татарлар бар я, безнең оркестрда мин эшләгәндә Мәскәүдә 15 ел эшләдем Мәскәүдә, Анатолий Крол оркестрында. Анда безнең Равил Садыков бар я, анда 5 кеше Казаннан 5 артистлар бар я, анда музыкантлар, Казан җегетләре бөтенсе. И татар телен ытмасы өчен специально сөйләшеп йөрдек, татарча сөйләшеп йөрдек. Менә шулай булды, бик кызык да. Unutmazsın, Tatarlar yok ya, siyasi anda bir kişi yok ya. Rusça gına, unutma başladı Tatar'ın bütünde. 50 banda izleyen kaçtan televizyon şımara başladı, konkurans siyasi geçinden. Ну, temadan sizden atılıyor немножко, да, такая тема. Siyasi bir көп нәрсе бар, қызық нәрселер бар. Мен просто бөтенсіне айтып, бөтен болмайды. Сөйлеп, бұл менің кеше түгел бұл. Шуңа күрә. Менә бу сорауны дәвам итеп минем сорыйсы килгән Рөстәм Закировтан да һәм Реза Шәрәфиевадан да менә татар теленә бәйле вазгыять килеп чыккачтан шундай җәмәгатьчелек тарафыннан җырчыларга ниндидер теге бер үпкәләү дә булды. Алар катнашмыйлар менә бу яклауда дип артларында күпме халык тора дип сез килешәсезме шундай менә ниндидер сезгә карата булган тәнкыйть белән әллә җырчылар читтә калмадымы ул вакытта? Ну, җырчылар бүгенге көндә бит ул теге җырчы бер яктан популяр чагында көчле ул име. Популяр булмаганда көчсезрәк. Анда инде иң беренче теге дилбегәне мин уйлавымча анда җырчылар аларга тиеш түгел. Аның инде иң беренче бу вазгыятны безнең сәясәтчеләр аларга тиеш. Инде безнең өлкән буын сәясәтчеләрдән анда теге Кайран югары даирәләрдә эшләгән безнең абзыйлар идәгенә сөйләшергә кирәк татарча дигән сүзне мин ишетүне бөтенләй теге авыр кабул иттем. Аның инде идәгенә без аны сөйләшергә була, аны менә шу җәмәгатьчелеккә киң даирәләрдә сөйләшергә кирәк татарчаны. Идәгенә сөйләшергә кирәк дигән сүз ул бөтенләй дөрес сүз дип санамыйм яны. Шуңа күрә инде җырчылар әгәрдә безнең җитәкчеләр дөрес юнәлеш алып бара икән, инде алар менә шундый шулык безнең әйтик шулык депутатлар, шулык теге милли мәдәни өлкәләрдә эшләүче кешеләребез шулык җырчыларны җыеп алып, менә сез шундый идеология алып барга тиеш, шундый идеология алып барга тиеш. Инде теге 1000 җырчы дип санала икән, 1000 җырчы ул теге белмәгән башы белән теге 1000 төрле сөйләшеп бирергә тиеш түгел дип тә саныйм мин үзем. Шуңа күрә безнең хөкүмәт тарафыннан, менә җитәкчеләребез тарафыннан шулык җырчылармы, язучылармы, башка өлкәдәге укытучылармы, менә шундый юнәлештә шундый пропаганда барга тиеш. Монда теге җырчылар үзенең теге аның әйтик әзрәк белгәне бар, белмәгәне бар, кемгәдер яраклашырга теләгәне бар. Әйтик бу абзыйга яраклашсам, может миңа файдалы булыр дигән җырчылар да бүгенге көндә бар аның. Шуңа күрә мин җырчыларны монда теге ничектер арткы планда калды дигән сүз белән үзем шәхсән килешмим. Рәхмәт. Рөстәм Рафович, сезне дәвам итеп сезнең сүзне Менә безнең гастроль вакыты иде, ул вакытлар менә шушы татар теленә ниндидер ни башланганда, безнең гастроль вакытында без соңгы җыр итеп туган тел белән тәмамлый башладык. Менә Рөстәм Раифович үзе тәкъдим итте, шулай бит? Аны әйтми калырга дөрес түгел дип әйтим. Шуңа күрә без үзебездән кулыбыздан килгән әйберне без эшләдек. Biz рәхәтләнеп, бөтен халыкны, biz бит анда әле Татарстан җирендә генә түгел, без Россия буйлап йөргән вакытлар иде. Безнең Себерләр, Әйни яклары, Екатеринбург, Пермский өлкәләре, Астрахань яклары, Саратов, менә шул якларда һәммә теге концерт тәмамлагач, басып бергәләп җырлый идек. Туган телне. Сүзен Рәмис әфәнде, менә мин теге сезнең менә адаш әйтте бит инде, менә Казаннан пропаганда, әйтик безнең радио, телевидение аша безнең пропаганда бара, шушы татар телен үстерү буенча. Элек менә безнең шушы диалектларга нигә безнең саф ана телендә алып баручыларыбыз, журналистларыбыз һәм без үзебездә шәхсән мотор итеп сөйләшергә тиеш. Мин кызганычка каршы үземне сөйләшә белә торган җырчы дип әйтмим. Инде бигрәк тә менә шу тел мәсьәләсендә, шулык дикторлар, шулык алып баручылар, инде ул менә күп кенә шулык журналистлар тарафыннан да инде үзләренең теге шәхсән әйтик барбыр инде безнең ишәрләр шулык барбыр тапшырулар безнең элекеге нидә ана телендә мотор итеп алып балырга тиеш дип саныйм. Менә шул мотор итеп сөйләшкән кешегә шулык гади тамашачы шуңа ярып китәргә тиеш. Бүгенге көндә инде ул ничектер менә ничектер
аңа салкын гына караган шекелле. Менә ул радио, телевидение, пропаганда көчле булырга тиеш. Менә шу ана теленә караганда әдәбият, сәнгать, менә шул Фуат Галимуллинның элек бит тел күрке сүз дигән тапшыруын аны тамашачы көтеп торады. Анасын инде бүгенге көндә шул ук әйтик, менә безнең Ракип Гаффарның яшьләр турында тапшыруы бар элек Татарстан радиосында. Ул 20 минутлык кына тапшыру ясыйдыр. Бүгенге көндә шул ук журналистларның күп нинди журналист дип әйтсәк, менә шунда аларның күбрәк җырчылар турында аның начар ягы бармы? Аның бу ягын әйбәт начар бугай ул, начар кеше бугай, начар ягы турында сөйләгез әле. Әлек шушы 20 минут тапшырудан бәлки аның җырчылары да, бәлки язучылары да, бәлки шәхесләре да икенче төрле булгандыр. Шул 20 минутлык тапшыруда теге шәхесне күрәсе килеп калай, шуны эзләп табасы киләдер. Менә шуңа күрә булган шәхесләрне шул җырчымы, язучымы, теге анда Камал театр артистымы, Тинчурин театр артистымы аларның яхшы ягын күреп, матур итеп кешегә, тамашачыга, халыкка тәкъдим итәргә кирәк. Бүгенге көндә теге начар ягын күбрәк начар ягын эзлиләр. Ул начар ягы юкмы аның дип. Шуңа күрә журналистлардан шулай күп нәрсә тора. Рәхмәт. Килешәм мин. Рөстәм, ике Рөстәм белән дә килешәм. Сез ике Рөстәм арасында булгач, бәлки теләгегез. Теләгемне теләдем күп итеп. Хәзер. Безнең инде гадәттә җырчылар белән, теге артистлар белән очрашулар булса, бөтен гаепне журналистларга калдыралар, без янарга күнектек инде. Сыйфатлы продукция татар телендә җитештерелде ди. Шул ук 20 минутла тапшыру радиода. Хәзер Яңа гасыр телерадио компаниясе да балалар өчен дә, яшүсмерләр өчен дә супер-пупер дип әйтмим, но карарлык тапшырулар ясый. Менә сез үзегез шәхсән, үзегезнең гаиләгездә балаларыгызны шушы тапшыруларны тыңлата аласызмы? Татарча сөйләштерә аласызмы аларны? Җәлеп итә аласызмы шушындый тапшыруларны карарга? Аны бит баланы утыр улым караманы дип каратып булмый. Без мин үзем турында шәхсән сезнең исемегез ничек? Лилия, үзем турында ялмыйча әйтәләр менә, менә бу теге шушы язучылар турында әйтик, шушы китапны укыды, бу китапны укыды дип мин әйтәлмим. Менә безнең бит инде Яңа гасыр бар, ТМВ Планета бар, Майдан каналы бар, ТМТ бар, анасын минем авылда Туган тел каналында баш керегенеке. Шушы канал безнең балаларыбыз рәхәтләнеп татарча теге әти югында да русча карый әле, әни югында әйдә русча программа карый. Кирәк вакытта русча, менә шул җырларны, җырчыларны карап баралар. Менә бүгенге көндә безнең улыбыз Айрат армия сафларында. Инде көн сайын сөйләшәбез. Ул әти бу мин димәй сөйләшеп алыйк әле дип сөйләшмәс. Просто татарча рәхәтләнеп сөйләшәбез. Менә ул анда шул үзенең иптәшләре алдында минем белән рәхәтләнеп татарча сөйләшә. Кызыбыз да татарча сөйләшә. Ул яктан инде мин үзем гомумән теге квартирада кергәч, инде кызның әйткәне бар, әти, мин инде мәктәптә русчарак сөйләшәм, анда башка татарча сөйләшергә теләшәләр. Юк, кызганычка каршы син генә безне татарча сөйләшергә кушасың дип кайтып әйткәне дә бар. Инде өйдә без һәрвакыт татарча сөйләшәбез балалар белән. Татарча аралашабыз. Инде алар шул иптәшләре белән сөйләшкәч, бары 50-гә 50 татарча да уйлыйлар, русча да уйлыйлар инде. Мин инде кызганычка каршы үзем Рөстәм Азизов русчаны да, татарчаны да әйбәт беләм. Мин үземнең теге кызганычка каршы русча аксый, шуңа күрә инде аларның русча белүе дә кирәк дип саныйм. Инде татарчада без үземнең мөмкин булган кадәрне татарчага өйрәттек инде без. Татар мәктәбенә бирдек, 10нчы мәктәптә укыдылар алар. Бездә гомумән өйдә татарча сөйләшәбез инде. Менә татарча ничек булган, бер русча сүз дә кыстырмыйбыз. Безнекеләр дә татарча сөйләшә. Менә энекәшләр дип әйтим инде, бөтенсендә баласы татарча белә, татарча сөйләшә. Үз телен мин инде Зөләйхага да әйтәм, үзеңнең ана телеңне син белергә тиеш. Татарлар белән татарча сөйләшергә тиеш, руслар белән русча сөйләшергә тиеш. Менә шушы нидә без барабыз. Шуны шушы әйбер кирип калган инде. Миңа килгәндә дә 3 балам да Аллага шөкер татарча белә, сөйләшә. Әмма ләкин инде менә хәзерге көндә бик авыр тотып торырга. Теге җил давылда нәрсәдә очып киткәндә тотып каласың, менә шуның кебек хәзер генә рус теленә күчәргә уйлыйлар. Чөнки менә бу әйбер тәрбияли хәзер бүгенге көндә балаларны.
ничек кенә 1 минут вакытлар булса, шул телефон. Менә шунда инде бөтен бида дип әйтик русчасы әйме. Райфич бит мине яхшы белә диде русча, шуңа русча кыстырга тырышам инде бераз. Әнә шул күбрәк татарча аралашырга, сөйләшергә инде алар белән вакытны күбрәк табырга кирәк балаларга. Әлбәттә. Шул дөрес тә теге өйдә бик күп вакыт тапмасак та, монда матур итеп сөйләшеп утырган булыйк әле. Инде менә әле җырга килгәндә, мәсәлән, Зөләйха белән инде мин аны әзрәк үземнең иҗатыма да әзрәк ныклабрак минем иҗатка да кирип китсен дип, ул инде җырламый. Шуңа күрә кызым, мен әйтәм, тыңла әле, бу җыр миңа барыр микән? Менә шушылай ясаттым фонограммасын дип җырлап та күрсәтәм. Әни билай матур булган, менә шушындый аның ничек минем җырыма ничек булган дип аннан сорыйм мин. Ул үзенең тәкъдим итә инде, менә булайрак кирәк, әни булай матур булган, әйбәт булган дип аның белән киңәшәм. Мин инде аның киңәше миңа кирәк тә түгел, ләкин менә шушы да әзрәк минем кызым, әйтәм, мин бит гомерем шушы җырлап үткән, сәхнәдә үткән, син минем шушы нем иҗатым белән син кызыксынырга тиеш, шушында син дә яшәргә тиеш, син белергә тиеш, әни нишли, ни өчен җырлый, ничек җырлый, җырларын, баланы да шушында әзрәк кертеп җибәрәсем килә инде. Менә шуны белергә тиеш бала. Минем дә кичкенә кызым теге русча лифлеченкалар телевизордан җырланда татарча килеп әти, бу бит синең җыр дип әйтә кичкенә кызым. Русча җырласам да, кызым татарча. Бу бит әти синең җыр җырлыймы ди. Шуның кебек инде, менә яхшы бит инде. Шулай. Әгәр бар сораулар, аннан без төгәлләрбез инде. Булса безнең җырчыларыбыз. Менә без шундый фәнни конференция булды яз айларында. Татар эстрадасына кагылышлы, анда күп кенә галимнәребез катнашты. Алар шундый фикер җиткерделәр күбесе. Артистларыбыз, бигрәк тә яшь артистлар бүгенге көндә әдәбият белән кызыксынмый, мәдәният, әдәбиятыбызны белми, рухи яктан алар ярлы бирә алмыйлар тамашачыга. Алар бит тамашачыга үрнәк булырдай кешеләр диләр. Менә сез үзегез бу өлкәдә нәрсә эшлисез? Рухи яктан үсәр өчен, тагын да камилләшер өчен нәрсәләр эшлисез бүгенге көндә? Китап укыйбыз. Ризда укыйм юк. Китаплар укыйбыз, газет журналлар укыйбыз. Без бит инде төшеп калырга тиеш түгел. Без инде хезмәт иткәч тамашачыга төрле өлкәдә бу язучыны белергә тиеш, шагыйрьне белергә тиеш, аның әзрәк булса да иҗаты белән танышырга тиеш. Мин укыйм, шигырьләр дә укыйм, китаплар да укыйм, әсез. Ансы инде әйе, бигрәк тә. Шулай. Үзеңне үстерү кирәк, үзең өстендә эшләү кирәк, бөтен яктан да. Хәзерге заманда бигрәк тә. Калганнар. Мин үземне теге аны хәтле теге бөтен язучыларны да беләм дип әйтәм, мин бу яктан арттарак калып барам шушы соңгы елларда. Булай радио, телевидениеләрне тыңлап барам инде, шул теге татарлар тапшыруыннан да менә бөтен яңа гасырдан инде тапшыру бар, татарлар тормышы белән кызыксынып барам, карарга тырышам вакыт булганда. Булай китаплар, журналлар кызганычка каршы укыган юк. Гафу үтенәм, икенче килгәндә Алла биша тырышырбыз. Рөстәм Мәҗитов соңгы укыган татар китабы нинди сезнең? Юк, мин шуннан да китап укыган юк. Бусы белән уят. Ләкин бәлки уят та түгелдер, минем үземнең артистлар турында, җырчылар турында бик күп аларның биографиясын укырга яратам. Шулай композиторлар биографияларын, шул классик опера өлкәсендә инде, һәм дә шулай ук җырчыларыбыз өлкәсендә аларның биографиясы белән кызыксынам. Һәм бик күп инде җырлар ятларга туры килә. Шуңа күрә вакыт бик теге таңында да кич була. Ләкин укырга кирәк. Бу бердә миннән теге миңа кара бүренә галагыз дия торган әйбер түгел. Ләкин бүгенге заманда китапларны мин генә түгел, аны укыган китап укучылар да бүгенге көндә әзрәк укыйдыр дип уйлыйм, чөнки бөтен нәрсә информация монда. Китап кулга алып, музей димен, китап библиотекаларга барып укучылар бик әздер дип уйлыйм бүгенге көндә. Гомумән инде информация төрле яклап алып була. Сез Рауль улым укыйсызмы? Менә мин укырга үзем өйрәндем. Рус мәктәбендә укыганда
Rusça, Tatarça öğrendim özüm yazarga, okurga. Mesela özüm öğrendim, özüm bir kime öğretmedi. Şuna göre bana ama teatrda indi kaman teatr bağları, biz teatr bağları üstlük teatrda, Kamal teatrında. Mele Abjalil sardı, görüp ilerine görüp Kamal teatrında pastayan anda kiyedek, onu konuklar kiyederik, avuldan kiyederik, neler tamaşaçılar. И күшәнә шите бейді театрға алып баралар. Қонақтар келгенде бізге. Шоң көріп театрда өстік, онда ишітіп, анасы міне шол 18 яшьләргә хәтле шулай булды да, анасы кетті, анасын армия кеттік, и бітті анда мен татарды. Сразу ничә балалар білмеймін, потому что ауылда өстім, жартылай ауылда өстім мен. Әбилер, бабайлар, алар белән бергә жизниләр, анда бөтенсе бергә булдык инде. Анда өстім абайлар. И экрне, даже не я, Ротарова мне там Соня, я начал петь на украинском языке сразу. Вот я пришел к тебе, сразу начал петь на украинском языке. А ты, я говорю, попробуй приехать в Казань к нам, да, и спой одну татарскую песню, так же чисто, как я на украинском языке. Вот я говорю, класс певца, я говорю, в этом будет. Она так на меня обиделась, и я ошамасам, это вот украинчами, скоро вечер. Одинокий з грана вітром пролітає повз мене. Він сюди більш не повернеться. Не повернусь, мабуть, і я. Бо навіщо? Моє кохання, як ти жовтий лист, воно може впасти тільки до твоїх ніг. Там не знаю я, чи знов сюди прийду. І так далі. Мене Ротаро келгенде, монда келгенде жырламады татарша. Бабкина келіп жырлады. Тала дейлер, ләсен жырлады. Bir жыр дворе спортыда. Бик матур болды, шоқ тартылайбет болды. Менә вот татар пропаганда кирәк. Без бөтен җирдә, менә әллә кайгана булмады. Менә конгресс буенча, татарлар конгрессы буенча кайгана булмадык без. И әле менә шул коронавирус башланганчы постоянно булды концертларда. Ул шәһәрләрдә. Димәк, юлда йөргәндә Равил һәр вакыт китап укыйсыз инде, әйме? Юк. Юк, анда biz kitabını okumayız, biz al barabız anda. Kongres tatardan diyem. Алар кысыннар өчен. Diyem barabız okuş tatar kitapların. Soruyorlar. Икенче барганда үзегез дә укып барыгыз инде. Мәрхүм Әлфия апаны, шушы китапларын гына бирмәсәләр ярар иде теге. Зур, авыр китаплар бүлеккә бирәләр теге. Кайдамыз. Çekçekler күтәреп, биле күтәреп, әллә кайдар, менә шулай җыйбыз. Җырга туры килә, я. Алар да бит каршы алалар анда, конечно, но Без җырларга күчик, җырларыбызга күчик. Сез бик арып бетерсез яки мин тәкъдим итәм Резда ханым сездән башларга. Мөмкин булса, рөхсәт бирсәгез безнең җегетләребез. biz Strauss'ma gittikmi biz? Bu miniki bu. Илшат Харисов сүзләренә, Альфред Якшинбетов көенә бергә булык дип атала. Бергә булык. Бергә булыйк, бергә керик кичләргә. Насип булсын, кара каршы, утырып чәй эчәргә. Язмышым маялынырга, бар минем сәбәпләрем. Вакытымның алда бирмә, ялгызлык сәгатьләрем. Язмышым маялынырга, бар минем сәбәпләрем. Вакытымның алда бирмә, ялгызлык сәгатьләрем.
Барлашып бірге яшәргә Жан яраткан яр кирәк Сандугашы кайтып кунса Сөендерер тал тирәк Язмышым аялынырга Бар минем сәбәпләрем Вакытыннан алда бирмә Ялгызлык сәгатьләре Иртән эшкә китәмен дә Кичен сагынып кайтам Яр әлдә язмышыма Син булгансың дип әйтәм Язмышыма ялынырга Бар минем сәбәпләрем Вакытыннан алда бирмә Ялгызлык сәгатьләрем Язмышыма ялынырга Бар минем сәбәпләрем Вакытыннан алда бирмә Ялгызлык сәгатьләрем Вакытыннан алда бирмә Ялгызлык сәгатьләрем Ялгызлык сәгатьләрем Бергә булыйк, исән сау булыйк. Рәхмәт. Кемгә бирәсе? Тагын бер җырларыз әйдә. Менә, сразу ярар. Тагын бер өр-яңа җыр җырлыйм. Бу җырым Ринас Әхмәтов көенә. Сүзен менә оныттым инде. Карап әйтергә кирәк, чөнки авторны без әле яңа гына таптык. Авторын белмидек. Хәзер гафу итегез, яме? Хәзер әйтәм. Динар Хайруллин, апас егетенең сүзләре. Әйдә. Тешең барда тешелә, көчең барда эшлә, шатлана бел туган һәр көнгә. Яшьлек бик тиз уза, кигән күлмәк туза, кире кайтып булмый үткәнегә. Бирелә бел хискә туя белмә һич тә, яратуың калсын йөрәктә. Сүрелмәсен ушак, суынмасын кушак, ылгайып барган мәлдә дә. Сүрелмәсен ушак, суынмасын кушак, ылгайып барган мәлдә дә. Гомер уза димә, башларыңны имә, олы терәк кирәк кемгә дә. Чәчләргә шалкуна, матурлыклар уңа, мәхәббәт калый гомергә. Бирелә бел хискә туя белмә һич тә, яратуың калсын йөрәктә. Сүрелмәсен ушак, суынмасын кушак, ылгайып барган мәлдә дә.
İşin var da tişle, kışın var da ışle, şatlana bil tuğan her günge. Yaşlık bikti zuza, kiyen gülmek tuza, muhabbetle kalı ömürge. Dirilenir hiske duya bilme işte, yaratığın kalsın yürekte. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, ılgayıp bargan meldere. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, ılgayıp bargan meldere. Ilgayıp bargan meldere. Dişin barda dişle, kışın barda işle, şatlana bil tuğan her günge. Rahmet. Siz iki jir başkarasız değil mi? Rüstem Zakir, sizge bergen siz sözüne. Raul abi Keçidi. bakalım mı? Raul ağa biz soңғы итеп берге кубулдык. Айы. Айдар абай Файз Рахманов ижад еткенки, Элдар аға Юзиев сөздеріне жазылған жер болар. Тұрмыш сірлі бір мұғжиза. Şakta özüngni bәхетсіз тыясың, үмітің гүлләрім жиінізә. Нигәсің, күрінмей қияшың, тұрмыш ул сірлі бір мұғжиза. Бәхетлі минутлар, бәхетсіз сәғәтләр, барсыда мезгілдәй бір уза. Нурыңны қойып қал, ömrüңні тыйып қал. Тұрмыш ул сірлі бір мұғжиза. Бәхетлі минутлар, бәхетсіз сәғәтләр, барсыда мезгілдәй бір уза. Нурыңны қойып қал, ömrüңні тыйып қал. Тұрмыш ул сірлі бір мұғжиза. Ayşakta özüngni bәхетлі тыясың, көңілні еркеләп нұр yüzə. Bir жаныға қияшың, нешікілер сыясың. Тұрмыш ул сірлі бір мұғжиза. Бәхетлі минутлар, бәхетсіз сәғәтләр, барсыда мезгілдәй бір уза. Нурыңны қойып қал, ömrüңні тыйып қал. Тұрмыш ул сірлі бір мұғжиза. Нурыңны қойып қал, ömrüңні тыйып қал. Тұрмыш ул сірлі бір мұғжиза. Бәхетлі минутлар, бәхетсіз сәғәтләр, барсыда мезгілдәй бір уза. Нурыңны қойып қал, ömrüңні тыйып қал. Тұрмыш ул сірлі бір мұғжиза. Бәхетлі минутлар, бәхетсіз сәғәтләр, барсыда мезгілдәй бір уза. Нурыңны қойып қал, ömrüңні тыйып қал. Тұрмыш ул сірлі бір мұғжиза. Нурыңны қойып қал, ömrüңні тыйып қал. Тұрмыш ул
sirli bir muciza. Biz rahmat endi mana Rizda bek motor etib jırlarını boshqardi. Mana sizning so'rovga endi javob berasiz kelar. Mana bu jırlar masalasida nima sababda mana bu jırni endi Oydar abay o'zi yozdi, o'zi ijod etdi, o'zi bek motor etib jırlay. Mana men ondan so'rab oldim, ol menga mumkinlik berdi. Bu jırlarga mana biz ол да жырлаяны, мен де жырлаймын, мен тағы бір көп кіші Рүстем Насибуллин да жырласын, Рүстем Масаев та жырласын, мына шундай тағы бір ортақ жырыбызны, мына ол жырны Рүстем Масаев та жырлайды, мен де жырлаймын. Мен де аны бик көп жыршылар башқарды, ретро жырларының бірісі. Анасын енді фырсаттан пайдаланып, мына құрметті журналистлар, біз сіздің енді көп мында сағат ярым сіздің білен оралашабыз. Енді сіз бір сағат әзірек арттырып сөйлесек енді, Ресейде яшайбыз бет. Шуңа күрә сезнең сорауларга тиешенчә кирәгенчә җавап биреп бетерә алганбыздырмы? Шуңа күрә инде сезнең сорауларны канәгатьләндерелгәнбездер дигән үземдә әзрәк кенә борчу бар. Шуңа күрә инде менә безнең үзебез өчен дә күңелле булды аралашу. Һәм инде без үземнең исемне һәм инде артистлар да шуны әйтәсе киләдер. Үзебезнең шәһәр филармониясе җитәкчеләренә менә без инде күптәннән шушы кадәр журналист белән аралашкан юк иде. Безнең үзебезгә дә бер мәктәп булды. Инде үзебезнең теге тулысынча мәртәбәле итеп җавап бирә алмаубыз өчен кайбер мәсьәләләр буенча гафу үтенәбез. Һәм инде үзебезнең өстә Алла бирсә эшләрбез дигән теләктә каласы килә. Шуңа күрә инде менә сорауларны тиешенчә җавап бирмәгәнгә күрә матур итеп бирелеп җырлыйсы килә. Тагы менә шундый җырларның берсе инде җыр ягыннан үзебезне яхшырак итеп күрсәтәсе килә. Син онытма җирдә мин барын. Дина Булгакова Sizlerine yazılan Nur Davutov icat etken ki. Ретро жыр, қосылып жырлағыз. Қырқазылары жырла, қырқазылары йыла, аңғылдашы быша күз жеткен. Қырқазылары жырла, қырқазылары йыла, аңғылдашы быша күз жеткен. Yürek erlik kala, yürek sıkırap yana, kırkazıları gibi seni gitken. Yürek erlik kala, yürek sıkırap yana, kırkazıları gibi seni gitken. Elle yağmur yağar, elle yaşlar ama yollarında gitken kışlarına. Elle yağmur yağar, elle yaşlar ama yollarında gitken kışlarına. Yürek sinekte yıllar öte seni unutma jirde meni barın. Yürek sinekte yıllar öte seni unutma jirde meni barın. Kırkazılları aytır, tuğay şeşke atar, gül dulkınlar, kazılar bağınıda.
serqazıları qaytıb Tuğay şəşkə atar Güldülü qınlar qazılar bağlıdan Yürek erdim gitmez Tütken kuşqa gitmez Sin qaytırsın öter sağınılar Yürek erdim gitmez Tütken kuşqa gitmez Sin qaytırsın öter sağınılar Sin qaytırsın öter sağınılar Sin qaytırsın öter sağınılar Biz rahmat endi fırsattan faydalanıp mana kameralar ko'rgandan so'ng tag'i bir qutlauğuna yetkazim keladi. Bugun benim jamaatim, xotinim Lutsiyaning tug'an kuni. Mana shunda chin ko'ngildan bir qutlab olaylik jurnalistlar barında. Benim bagajlar bitti. Yok, ikişer Yok, sizin vaqtingiz bormi? Mana endi xotin hurmatini bilg'ash, endi sizning ko'ngillarga kirgan yer. Ramis efendi, sizning o'tinishni men qanoatlantiram, mening o'tinishni qanoatlantirasiz. Biror xonimni olib valis aylantirasiz endi bu yerga. Jonimda yoz bo'lib qoladi degan yer Ilmira Jalilova. Erzar Murtazin. Biledi canımı Uyarsın avuldan kışlara Neşe yıl yaşap da suyunu Bilmegen iken bit bu yere Utqa sal, suğa sal sin meni Üzüngde bir dirlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Canımda yaz bulup kalalı Utqa sal, suğa sal sin meni Üzüngde bir dirlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Canımda yaz bulup kalalı Başların eğlensin siyüden Sin meni baxtli itali Yanımda kalmasan kalmasın Yandırıp bulsa da öteli Utqa sal, suğa sal sin meni Üzüngde bir dirlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Yanımda yaz bulup kalalı Sin meni yaşarttın, yaşattın Dilemimi yarsunun tınganı Görmesem min seni dünyadan Yaratmak idesi bulganmın Utqa sal, suğa sal sin meni Üzüngde bir dirlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Canımda yaz bulup kalalı Utqa sal, suğa sal sin meni Üzüngde bir dirlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Canımda yaz bulup kalalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Canımda yaz bulup kalalı Üzülme bulmazsan bulmazsın
Canımda yaz bulup kalalı. Rahmat. Mana biz Ramis efendi. Yok, afitem. Yok, rahmat. Mana neden kim ala isminiz? Ha? İyi. Ruzila, mana biz Rizda İngilizce neçe yıldaşına? 98'de? 97'de? 2001'de mana biz Rizda bilan 20 yıl birga shahar filarmoniyasida ishlaymiz. Biz Qo'shni tumanlarda mana ultiga shaxslarni buldiruv, shaxslarni mana endi ul Rizda bugungi kunda mana onun turunda kitap yazarlık şahıs. Mana turli yoqda mana bu men mana ko'p yo'q, mana ko'pgina tege o'zimizning xotin-qiz yigitlarimizni bilan ul любой yoqdan o'rnak kishi. Что Oğlana qaytda anisinde bo'lsa yer өлкәсендә mana aның har vaqtda da yangi җырлар mana bugungi kunda da bizdə mana şuna görə әгәрдә төптәнрәк журналист буларак кызыксынып mana инде безгә теге башка яшь буынга нинди буларга тиешле җырчы дисәк mana Резида Шәрәфиева шикелле буларга тиеш дип китап язып чыгара кирәк Резида турында. Рөстәм мактамайын. Бу сез укырга теләгән китап инде бу, әйме? Юк, гомумән. Ул без генә укырга теләгән китап түгел. Iya. Hammani yo'q, men şayartib aytam. Meni tag'in bir so'rov bor edi shunday. Bu so'rov shosha adabiyot ülkəsində yaş ko'tarilib endi. Bizning bet endi Ishaqiy shunday kitap yozib ketgan 200 yildan bitamiz deb 100 yilini yaşadık. Siz kutasizmi inqiroz? Kızgançqa qarşı bora. Bana indi mana bizning avulda tege qaybir kishilar ruscha сөйләшеп yura boshladilar. Agarda bunday siyosat bor ekan qizg'anishga qarshi ul tege mana bir даже bunday biz nechikdir uyanib ketmasak ul 25 yildan so'ng endi ishonchi bizning bolalarning bolalari endi tatasha сөйләшмәскә mumkin ko'bisi. 100 yildan kerakmi? Agarda bunday siyosat, ha? Ayi? Tatacakuna mana bizning ko'rshilar Ruscha. Men iki ko'rshi qizi 7-8 klassda ulardan gil eshitaman. Men anatga bog'chada jilak jig'anda, bog'chada ishlaganda, shundan so'ng bir kunni tatarcha сөйләшеп chiqib keldilar bular. Menim tege shotlig'imga tege baxtimga qarshi aytam, "Singlim tatarchani unutmadingizmi?" yana so'zim aytam. Yo'q, ularning endi mana ko'p vaqt qizg'anishga qarshi bizning mana Archa rayonining O'rta Pshalom avulida bu basayanda tege tatar maktabi bo'lgan yerda men şuna göre Şanası kile indi. Şanası kile yo'qotmasqa indi tatar tili. Yo'qotmasqa tilimiz bitse, kuyibizdə bitə indi. Moңыбызda bitə, bütün urf adətlərimizdə bitə. Şuna indi nişikdə tilimizni saqlab qalırğa, urf adətlərimizni saqlab qalırğa. Nişikdə tırışırğa, ul менә barabir balalar урысчалап сөйләшкән очракта да менә мәсәлән инде мин теге Мәскәүдә яши торган апамның балалары бар. Алар инде татарча аңлыйлар, урысча сөйләшәләр. Шуңа да карамастан авылга әбиләренә кайталар бит инде. Әбисе дә вата җимерә урысча алар белән сөйләшсә дә, барыбер аларның менә монда күңел түрендә әз генә улыгая башлагач Min tatar degen, tatar küyün yaratу muğun, onun ғұрып ғадәті baribir qola, onun içikdə birirge tırışırga kerek. Ul baribir münəmdə saqlana deb olayım men. Olarda da var. Rahmet. Hazret Beyha isminin bir popüler buluğu songa arada Hazret Beyha ismini bildiniz. Siz o şuduma süyündürdün mü? Nindi məşuşu bizden Beyha isminin popülerliğini? Min onun popüler buluğuna bik tege Züleyxanın kızımның ismi şulay buluğuna bik isim kitip olay şoqqatqaным yok. Bu isimni indi bik yoratıp Züleyxa deb avuz tuturib aytirga bola. Deb aytam indi men bik yoratam. O'zi de yorata bu isimni. Men de yoratam. Endi menə qoyadır barsak, onun ismi her vaqt iste qola bütün kişinin de, çünki ul bir isim tege Z harfi kirgan ul bulay da звездный deb aytalar bitinde balaga isim qo'shganda Z harfi de bulsun, qotiraq bulsun üçün R harfi de bulsun diler. Menə unda Z harfi var indi. Onun indi yıldızlı buluğu ansın alğa taba ko'rsatir, bir turmush o'zi ko'rsatir Allah bersa. Bu
Белмим инде, менә исемнәр хәзер популяр исемнәр бит инде бу. Зөләйха дигәннән киносы да, сериалы да бар. Рөстәм көтеп тора безне. Мөмкин булса Мөмкин хәерле көннәр, кичләр дип әйтим. Менә инде татар теле турында сөйлибез әйме. Татар теле ул чыннан да үзебезнең Татарстаныбыз булганга татар теле булсын, республикабыз гөрләп торсын. Инде 100 еллык Тай СССРның 100 еллыгы уза уңаена мен инде патриотик бер Татарстаныбыз турында бер җырны тәкъдим итәсем килә. Республикам минем Татарстан. Республикам минем Татарстан, халкым бәхетенә бер син туган. Сине якла бирләр утка кергән, исемеңне тарих ташка куйган. Күтәрелә байракларың, күпме гасыр катыламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан, һәр яз гөрли синдә сабан туйлар. Данлы эшләр кала тарихында, яңа эшләр көтә синең куллар. Күтәрелә байракларың, күпме гасыр катыламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан, сүнмә җыр син безгә туган тел син. Төрле милләтләрне берләштергән, ямьледән дә ямьле гүзәл ил син. Күтәрелә байракларың, күпме гасыр катыламында. Күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Күтәрелә байракларың, күпме гасыр катыламында. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, дип әйтәсе килә, Татарстаныбыз гөрләп торсын. 100 генә ел түгел, меңләгән еллар, Аллага шөкер, 1000 еллык Казаныбыз бар. Шулай бит? Шуңа күрә исән булып, матур булып, бер-беребезгә ихтирамлы, хөрмәт булып, җырларыбыз да җырлансын,
şiirlerimiz de yazılsın. Jurnalistlarımız da matur sıravlar versinler. Olar matur sırav verir için turmuşlarımız matur bulsun. Bir-birimizge baqıtlar, şadlıklar tilep. Minni tağın bir jırны, iki jır küp bulur. Şuna göre jırlarının birisi matur bulayık, tatu bulayık, boy bulayık, dostlarça yaşayık. Hem kilesi jırımны dostlarıma degen jır bilen devam etesi kile. Yağmur yağışıran boylap, şabış alır malaylar. Şu şaklarda şıngısılıkta, onlar izler salalar. Birge bulduk deyip uslarım, yürekkeyimi güldeşe, aralar yer aklı bulsa da, Күңел bulsun yemeşe. Birge bulduk deyip uslarım, yürekkeyimi güldeşe, aralar yer aklı bulsa da, Күңел bulsun yemeşe. Hey! Өсіп жетіп таралғашта, дуслықны hiç üzmәгез. Ұшырашығыз көрішігіз, ұзын-ұзақ күзмәгіз. Бірге болдық дейді дусларым, yürekkeyimi güldeşe, aralar yer akı bulsa da, Күңел bulsun yemeşe. Koranlar kapılı yolma, yıllar bizni ayırmaz. Dostluk şebenak bulganda, kanatlarda kayrılmaz. Birge bulduk deyip dostlarım, yürekkeyimi güldeşe, aralar yer akı bulsa da, Күңел bulsun yemeşe. Qayda bir dusu qayılarım, yürekkeyim sıkırana. Dağlar titriy hava yağır, Күңелсізні sağınar. Birge bulduk deyip dostlarım, yürekkeyimi güldeşe, aralar yer akı bulsa da, Күңел bulsun yemeşe. Birge bulduk deyip dostlarım, yürekkeyimi güldeşe, aralar yer akı bulsa da, Күңел bulsun yemeşe. Aralar yer akı bulsa da, Күңел bulsun yemeşe. Күңел bulsun yemeşe. Бақытлы болайық, hürmetli dostlar. Senin min bulayık, aralar yer akı bulsa da, Күңел bulsun yemeşe. Bek zor rahmet. Yarı. Erim abinin jırlарын şın көңілімнен, çünkü birinciden ol benim yaktaşım, bir rayondan biz Başkırıstan yarı, Kışkı Romanısını bir yaratıp başkaram, hem en yaratkan jırların birisi de betezi kele, bu klasik eserinde Kışkı Romanıs. Aktı taşı, aktı yarısı karasuları. Şuldur indi yazdım şaşıp yarısuları.
Aktı bizning qor üstünde qolgan izler. Aktı yıllar iken birge salgan izler. Sin ömür ağışlarım, sin minem sağışlarım, sin minem şatlık ile yuğaltıp tabışlarım, sin minem sağışlarım. Yazılar gide sular ağa sular aylar ağa yıllar ağa. Aylarının da yıllarının da sularının da ağışını da kola izler kola izler. Sin ömür ağışlarım, sin minem sağışlarım, sin minem şatlık ile yuğaltı tabışlarım, sin minem sağışlarım. Mene indi tağı jirge qarlar yavar. Bütün nerse qalgan tüslü qar astında. Aylar ağa, yıllar ağa, sular ağa. Seni görem aylar, yıllar karşında. Sin ömür ağışlarım, sin minem sağışlarım, sin minem şatlık ile yuğaltı tabışlarım, sin minem sağışlarım, sin minem sağışlarım. Sin minem sağışlarım. Бек зор рахмет. Бақытлы болыңыз. Бек зор рахмет сізге. Рахмет бик зор. Қазір енді Еш сөзні Біздің- бере. Рауль абайымыз Татарстанның халық артисті, маэстро Равиль Харисов. Әйшә ишет яңгыр яусын, җирне буран басып алсын, исен җиләр атсын гөрләвек. Бозлар булып катсын күлләр, тамам төшсен юл өстенә, балар миңа бар да чүкенә. Мин барыбер машинамда, алга чабам җилли-җилли, нинди әйбәт автомобиль Жигули. Мин барыбер машинамда, алга чабам җилли-җилли, нинди әйбәт автомобиль Жигули. Жигули.
Şekulen dirgese de dir git dirlese de Tegermecne dişse malaylar Parmak yanasa babaylar Hatın neyse tıl kalan deyip Yılasa da emi balam deyip Min barı bir maşinamda Alga çabam cildi Mindi elbet atlama bir Jiguli Min barı bir maşinamda Alga çabam cildi Mindi elbet atlama bir Jiguli Jiguli Sizlep yolpısam da benzin izlep arısam da Hafta servis satıp çarayım Karşı alsın zarlanmayayım bir günü durmayayım arışıp Ezedemin üzüm darışıp Min barı bir maşinamda Halka çaban cildi Mindi eydet atlama bir Jiguli Min barı bir maşinamda Halka çaban cildi Mindi eydet atlama bir Jiguli Jiguli Әйе, безгә Раул абый бу җырын күптән вәгъдә иткән иде, бик зур рәхмәт. Бу җырыгызны безгә бүләк иткәнегез өчен. Бик иске җыр инде ул. Әйе, ул 90-нчы елларда Актуальный түгел ул хәзер. әйе, мөмкин булса, Тарихы аны Буламы? Мөхаббана. Ни? Аны Рифкат Сайфутдинов язды кейін шигыры Гәрә Рәхим. Ул исән микән, миңа күптән күргән юк инде. Исәнсәнме? Юк, чыннан күргән юк. Иң кәефле күргән юк. Күптән композитор союзы кая алар? Алар берсе күренми хәзер. Нишләптер белмим. Без союз композитор шлиме ул вообще союз композитор юкмы? Yok, koronavirüs bilen anlançı. Яңа җырлар, ну Ахяров яза, Риза Ахяров яза инде менә. Батыр Булгари тоже ишетелми хәзер күренми. яза. Яза да. Бу җырның ничек язылды бу? Заказ буенчамы? Сезнең машинагыз Жигули идеме? Ул заказ булыш түгел, аны бит пластинка чалган иде. Зур пластинка, анда Ибрагимов Ринат, анарсан кем белә Ленинградтан Асадуллин, Альберт Асадуллин и мин. Анда менә шундый зур пластинка чыккан иде. Ул Казанда бар, ул радиога без алып килдек. Әле вакытта мин мәсьәлә шидергән. Бәйрәм ансамблендә. Бәйрәм ансамбле ул бит Мәскәү ансамбле, теге Казанда булган ансамбль түгел, оештырылган. Без дә мин Союзга түгел эшләгән ди башта. Нәҗәт киткәчтә без инде менә Хания Фәрхәйне алдык. Хания белән инде шул шактый эшләдек аның белән. Әйдәм ич белән скетчлар уйнадык, ниләр уйнадык, шундый кызык мәзә булды ул. Җыр буенча Рифкат язган җыр. Рифкат ул Петречный язды, ул язды. Кайдасы Петречный? Менә ул татарча белмидер, менә тел турында, әйме? Татарча берсе белмидер ул.
Фактически орысша айтып, бөтен татар көйләрен, җомаларны, бөтен сөйләдер инде. Шундый аранжировкалар сөйләр, татарча бик матур итеп. Заманча ул вакыттагы, заманча 30 ел элек күптән инде алар, ул җырлар. Шуңа күрә ул бер бик кызык бер анасы без аны чыгышканыбыз бар Мәскәүдә, теге кем әле Газпром ниләрендә, кооперативлардан да чыгышканыбыз бар, шул Рикай Сафазидов белән инде күптән. Ул саксофонист ул үзе шундый. Ну, татарча белмидер иде. Менә бөтен ниләрне отып итеп баладыр шундый. Ул яктан талантлы җегет. Бик талантлы җегет иде. Ул килеп чыкты, Жигули кая аны язды. Рау шундый җыр бар дип, аны яздык без аны шундый. Әйе, бу җырның яңа сулышы башлансын алайса, шушы башкару белән. Актуальный түгел. Яшьләр ничек кабул итә, шулай була инде ул. Кабул итәме, юкмы, яшьләр ансы. Ул заманнарда аны ни белән нәрсәләр бар иде, безнең радио түгел, нәрсәләр магнитофоннар иде. Шуны Жигули белән. Ансы үзем күргән бар. Малайлар ул вакытта. И Петреш инде шул Хания Фахи шундан китте шул Петреш җыры белән. Танылып китте. Ярый, сезнең барыгызга да бик зур рәхмәт. Шушылай безгә җырларыгызны бүләк иткәнегез өчен, кызыклы фикерләрегез өчен. Бу очрашу дәвамлы булсын. Сезгә рәхмәт инде. Бу безне шикләүләр бетсен дигән теләктә калыйк. Бик зур рәхмәт сезгә. Шуның белән без төгәллек бу очрашу безне. Рәхмәт. Без рәхмәт итә. Вот так вот, да? А вы что-нибудь поняли, нет, от того, что мы говорили? Ну, мы с вами отдельно на русском языке поговорим с вами, да, и вот это будет интересно.